Мөхтәрәм дин кардәшләребез, биредә безнең килүебез һәр елны Аллаһының ризалыгы өчен шушында үзебезнең олуг остазларыбыз, хәзрәтләребез, мөгаллимнәребез һәм шул ук вакытта туганнарыбыз, зыялы шәхесләребезне зиярат итергә килдек. Татарның бөеклеген тулысынча аңлар өчен менә монда килергә кирәк. Мондагы шәхесләребезне күрергә кирәк. Чыннан да, алар монда бергә тупланганнар. Дөньяви тормышта алар төрле җирдә булсалар да, менә безнең милләтне тагын бер берләштерә торган урын бу. Бөтенебез дә монда, шушында. Лиллаһи раббил галәмин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Инде без менә бу мәйданчык янында. Без 70 ел буена бераз гына дөньялыкта буталып яшәдек. Шушы буталыш безне бүгенгесе көнгә кадәр артка сөйри. Әгәр дә без шушы аксакалларыбызның уй-фикерләре, аларның әйткән сүзләре белән яшәгән булсак, без инде бик күпкә алга киткән дәүләт тә булган булыр идек, үзебезнең дәүләтчелегебез дә булган булыр иде. Шиһабетдин Мәрҗани турында аның нинди генә дини безне тәрбияли торган эшләрен, ул әдәбият белән бәйләнгән, ул тәрбияви әйбер. Һәм шуңа күрә дә ул гасырлардан гасырларга бездән күчеп бара. Аллаһу нурус самавати вәл ард, мәсәлү нурихи кәмишкәтин фиһа мисбах, әл-мисбаху фи зуҗаҗә, әз-зуҗаҗәту кәәннәһа кәүкәбун дурри. Китапларыбызда шундый бер әйтем бар, сүз минәл кальби иләл кальби сәбилә, йөрәктән йөрәккә бер юл бар. Мәсәлән, хәзер без шундый заманда яшибез, WhatsApp аша аралашсак, барыбер дуслыгыбыз теге туганлык мөнәсәбәтләребез бетеп бара. Шулай бит, барыбер очрашырга кирәк, сөйләшергә кирәк. Хәзер без хәзрәтләребезне күрдек, каберләре күрдек, дога кылдык. Минемчә, ул бик мөһим. Бу каберстанга килгәчтен зур игътибарны алдык нәрсәдән? Башта архивлардан эзләдек, менә инкыйлабка хәтлек биредә дәфен кылынган безнең остазларыбызны, хәзрәтләребезне. Чөнки алар арасында Коръән хафизлар, мәчетләрдә хезмәт иткән. Үзегез беләсез бит инде, безнең 16-17 мәчет Казанда булган икән, анда зур хәзрәтләр хезмәт иткәннәр. Алар бөтенесе биредә урын алганнар. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Ар-рахманир рахим, Малики яумиддин, Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, Иһдинас сиратал мустәкыйм, Сиратал ләзина әнъамтә галәйһим, Гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин.